мен өзім де техникум физик институтын бітірген едім өз уақытында. И ойлаймын, что бітін вид спорта любой болса, краш болсын, ол дзюдо болсын, или любой другой олимпийский, не олимпийский вид спорта бол, наука білен бірге атлап бара тиіш. Біздің пландарымызда бар отделение краш ашарға Павловской академияда. Қазір уже анда краш бар, но пока отделение анда общий бірленген бір кафедрана бар. И ошонда бір отделение ашып, үмітләнәбез андара кафедраны ашып шунда. Именно выходит ел хотя бы 5 кіші, біздің 5 тренер, готовый түрде оқып, 5 тренер андан шығып, андары ішке біздің детский спортивный школаларға баруға эшләргә. Мұнда Азат өзі әйтер, ол міне Павловская академияда қазір оқи, и аның диссертацияны фәлсәфәдә эшли, шунда әйләнгән шундай кешеләр безгә күбрәк кирәк. Азат рахмат. Мен алар диссертацияда быел аспирантурадан була, икенче елга кандидатский итеп яклап бетерәбез дип уйлыйм. Алар булса, менә аның белән шөгыльләнгәндә карасам, татар көрәше һәм бүтән инде барыбер без инде олимпиадалар белән чагыштырабыз. Күрәсең, никадәр дәрәҗәдә безгә җитми фәнни яктан әзерлек, фәнни яктан караш. Мәсәлән, инде литератураны караганда, шул ирекле көрәштән, шул грек-рим көрәшеннән, шул бер көрәштән 100-гә, 200-гә якын соңгы 10 елда чыкканбыз бит, соңгы елда карыйбыз. Чыккан фәнни эшләү була, китаплар, нидегенә бу бала, шушы балаларны ничек өйрәтергә, зурракларны ничек өйрәтергә, ничек аларга мәктәпкә эшләргә, ничек аларны правиланы үзгәртергә, мәсәлән, ничек студентлар белән эшләргә, ничек физик тәрбияне арттырырга көрәшчеләр, вольниклар өчен, мәсәлән, һәм башкалар бик күп. Инде бу тема күптән өйрәнелгән, әллә тапкыр инде бу олимпиада эшләде, аны Россияда өйрәнеп, бөтен дөнья өйрәнә. Но тем не менее, Россиядә без инде искиткеч зур фәнни эшләмәләр, инде программалар, ярдәмлекләр, методик пособиелар таба алабыз. Көрәшкә килсәк, бу инде алар белән кызганычка каршы чагыштыра торган түгел. Чагыштырып торган, ул бик әз. Мен белән 2004 елда соңгы диссертация булды көрәш буенча бердән-бер мен беләм инде. Ул Башкорттан Полька гимназия дигән кеше. Ул инде татар көрәше түгел, инде башкорт көрәше дип бирә, башкорт үзенчә яклы эшләр, техник әзерлекне. Шуңа күрә инде беләм, кайсы бер үзенең дуслар арасында да шул көрәш темасына кереп китәргә әзер булган кешеләрне инде хәзер Равилович әйтеп китте. Көрәш федерация ягыннан мен инде алар минем нәрсә эшләгәнне, ничек эшләгәнне белә. Инде алга таба диссертация яклагач, ул әйберләрне теге Россия көрәш федерациясе ярдәм белән бәлки инде методик ярдәмлек итеп бастырып булыр. Шуңа күрә бу өлкәдә әле эшлисе эш менә әйтеп китте, проблемны якты журналистиканы. Анда ул яктан бик әз. Без беләбез, Вакиф Тимершевич Давлетович дигән Вакиф ул элек Татар дәүләт гуманитар педагогика институтының доценты иде. Аның көрәш отделениесе бар, инде методик исәпләр, методик эшләмәләр бар. Беләбез, Марат Ахмадиевны шулай бит, һәм тагын берничә кеше. Ләкин инде анда ул методик әзерлекләрнең соңгысы чыккан 2003-2002 елда. Соңгы 5 елда инде без Россия күрәлмә чыккач, әле менә әзерләнә көрәш федерациясе тарафыннан. Ләкин алар менә тотып алып кытырган юк.